Тапшыруны дәвам итеп, экраннар алдына хөрмәтле якташыбыз Юмангулов Равил Сафиулла улын чакырып алабыз. Бүген 6 июнь көнне ул үзенең матур туган көнен каршылый. Әлеге гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Рабия Адельшевна, балалары, Новоспас бистәсеннән Жумаевлар гаиләсе, кызы Эльмира, кияү Фәим, оныклары Реналь һәм Алина. Радищева бистәсеннән Юмангуловлар гаиләсе, улы Рамил, килене Иркә, оныклары Ранил, Амина, Расил, Ульяновск шәһәреннән Кадировлар гаиләсе, кызы Эльвира, кияве Ленар, оныклары Илназ һәм Эмилия. Кода-кодагылары Саддаровлар, Кадировлар, Жумаевлар гаиләләре ихластан котлыйлар. Бүген иң гадел, иң таләпчән, шул ук вакытта үзенең якыннарын беркеттәй саклап яшәгән, ярата белгән кадерле ирем, яраткан әтиебез, сөекле бабабызның туган көне. Ул гомере буе үзенең бар көчен, яшь буынны тәрбияләүгә багышлап, мәктәптә укытучы булып хезмәт итте. Аның сабыр холкы, алтын йөрәге һәм аеруча дөреслек сөя белгән җаны гомерен намуслы килеш үткәрде. Хезмәттә дә югары үрләргә менгерде. Бүген дә ул тик тора белми. Лаеклы ялда булуына карамастан, бала оныкларына ярдәм итеп, матур картлык кичерә. Кадерле тормыш иптәшем, хәтердәме, нинди яшьләр идек? Язмышлардан кеттек барысын. Бер көн килеп ылыгайырбыз дип уйламадык әле анысын. Тормыш иттек, эштән эшкә чабып үстердек без күркәм балалар. Хәзер инде бала оныкларым рәхмәт укып дуа кылалар. Бар да булды безнең гомеребездә. Шатлыгы да булды, кайгысы, бәхете дә булды, куанышы, җитәрлек ул булды, барысы. Бүген сиңа бары рәхмәт әйтәм. Миңа терәк булдың тормышта. Әле ярый Раббым сине язган, миңа парым итеп язмышка. Кытлау сүзләрен дәвам итеп, берничә сүз без әткәебез, бабакаебыз турында да әйтеп үтик. Әтиебез бик йомшак күңелле кеше. Без аны бала оныклары ихластан матур туган көне белән котлыйбыз. Матур тәрбия биргәннәре өчен аларга рәхмәт әйтәбез. Әтиебез каршы ала матур туган көннәрен, безнең бәхеткә дөньяга аваз салган мәлләрен. Кытларга дип җыелыштык, ни бар бала оныклар, синдәй матур шәхесләрне ни бар халык олылар. Кырыс та син була алдың, таләпчән кирәк чакта. Иркәләнеп барыбер үстек без бик көчле кучакта. Бүген сиңа рәхмәт әйтеп, телибез тыныч картлык. Бала оныклар яныңда, шул була олы шатлык. Кадерле Равил Сафиуллович, бала оныкларыгыз һәм тормыш иптәшегез юллаган теләкләргә без дә рәхәтләнеп кушылабыз һәм сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Язмышыбыз бүлеге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүлеге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле юлларга. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүлеге синәти. Өйебезнең үзәге
язмышыбыз бүлеге сиңәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге сиңәти, гаиләбезнең йөрәге сиңәти, барыбызның терәге сиңәти, язмышыбыз бүлеге сиңәти. Өебезнең үзәге сиңәти, гаиләбезнең йөрәге сиңәти, барыбызның терәге сиңәти, язмышыбыз бүлеге сиңәти, барыбызның терәге сиңәти, язмышыбыз